Biz Qobat Ronald McDonald yurtuna keldik. Bugün 8 iyul günü әлеге yurtqa ish yaş to'ldi. Әтемнәрнең фикерләренә килгәндә инде алар әлеге йорт белән гомумән алганда канәгать бар яктан да 100% җитештерелгән дип әйтәләр. Ләкин бер генә минус диемсең инде спонсорлар җитми. Һәм әлеге йортны бераз гына үстерергә телиләр. Шуның өчен ничек дип әйтим инде. Күбрәк спонсорлар булса иде әлеге йортны үстерүдә минем шушы теләгем. Вы все такие жизнерадостные, у вас глаза горят. Я уверен, что у вас все будет хорошо, все получится. Я очень рада, что у нас сегодня много столько. Я очень рада, что сегодня много друзей, которые для вас подготовили такую сегодня шикарную программу. Я думаю, она вам понравится. Хором скажем, с днем рождения. Давайте, раз, два, три. Бик шады, балалар шулай җылы каршы алдылар, шатланып, көлеп утыралар, шундый рәхәт булды. Бик теге русча әйткәндә доволен калдым бүгенге чыгышымнан. Бүгенге менә оештырган чарада бик теләп катнаштым. Без хәйрия концертлары буенча актив эшләүче кешеләр ярты ел эчендә генә без 11 концерт ясадык, хәйри концертта. Әгәр дә монда чакырсалар, biz һичшиксез килеп матур итеп концерт куячакбыз. Чөнки беләсең, менә шушы балаларның күзләренә караганда, үзеңне ник хис итәсең? Ништер, менә минем тормышта, минем бер нәрсә дә килеп чыкмый дип теге кул төшерергә син берин дип хакым да юк. Шулай менә шул балаларга карыйсың да, алар шундый шатлыклы, шундый теге тормышны яратып яшиләр. Шуңа күрә менә алардан миңа калса үрнәк алырга кирәк.